18 яшы тулгач Әхнәфеттинге хәрби хезмәткә чакыру кагазы килеп төшә. Райондашыбызны шахтага эшкә билгелиләр. 1959 елның 20 октябре була ул. Шул көннән 1997 елга кадәр төгәл 38 ел гомерен ул җир астында шахтада үткәрә. 800 метр төшеп китәсең, туп торга, кыйга төшкән соң. 800 төшәсең, аннан соң трамвайга утыртып алып китәләр дә, аннан соң канатны да укулымны товасына төшкәндәй, шуна утырып төшеп китәләр. Аннан соң эшләй торган пароход иләрен метро шуларны шунда эшләп идем. Күмер кистерә торган. Күмерне калды 18 метр талчына күмер пластлары. Шулар устай биле ишәр устай алалар инде. Бик куркыныч һәм мактаулы һөнәр иясе бүген 9 дисәсен ваклый. 81 яшьне биреп тә булмый үзенә. Йөзеннән елмаю китмәгән райондашыбыз шахтада эшләгән еллары турында һәр вакыт җанланып сөйли. Безнең как метро, уже кисәт дә метр ярым, 2 метрга кисәт комбайны, крепитәд шуны зәйтәгә җитә. Рай истән баштан кыелмай инде. Проход кидә була. Безнең проход колхозны җиңел түгел инде. Раз в шахте работает, там всякое было, и тоже людей заваливало, и горели, и все что угодно могло быть. Получил, когда вот он этот комбайн, вот, через какое-то время он травмировался на нем. И достаточно серьезно. Ну, я была маленькая тогда еще. Сколько мне лет, 10, наверное, было. Но вот этот вот момент очень хорошо запомнила. То, что вот мама сама там сползла по стене. Мен комбайн, именно комбайн эшләрен алынча, Капийскида үзенең бер субботникта эшләтте. Үзе барып эшләп кайттык инде. Капийский Киров завод исемендәге завод комбайннар ясайлар. Шунда без субботникка барып комбайн ясап кайттык. Мен шундай абыем булу белән бик горурланам. Яшь кенә килеш авылдан чыгып китеп, 40 елга якын шахтада җир астында эшләп, күп кенә орден медальләргә, күп грамоталарга ия булган, Мәскәүләргә съездларга барган. Аларга кунакка барсам, ул күрсәтеп йөри торган инде шахталарны, каян төшеп китәсен. Шушы юлын сөйли, шушы шахталарда эшләвен, ничә ел гомерен шушы авыр хезмәткә бирүен мин тыңлап утырам да, микән бу безнең тарихыбыз. Шундый авылдан, Мөслим районына, Елгабаш авылыннан, шундый ашлык вакытларда чыгып киткәннәр бит инде. Әхнәфеттин абый мактаулы шахтер исеменә лаек. Эшләү дәверендә ул бронза, көмеш һәм алтын дәрәҗәдәге шахтер исемнәрен дә ала. Райондашыбыз бүген кызы Флюра тәрбиясендә Минзәләдә гомер кичерә. Балалары, оныклары өчен кадерле әти һәм бабай булып яши Әхнәфеттин абый. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.